Парадные расчеты равнясь! Смирно! Здравствуйте, товарищи воины-балтасинцы! Поздравляю вас с великой победой! Ура! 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 Равнение на середину! Товарищ глава района, мобильные пешие парадные расчеты в составе учащихся школ района, ветеранов военной службы и боевых действий, военнослужащих 28-й отдельной зенитной ракетной бригады для прохождения торжественным маршем в честь 74-й годовщины победы в Великой Отечественной войне построены. Военный комиссар подполковник Валиев. Здравствуйте, товарищи! Поздравляю вас с Днем Великой Победы! Вольно! Вольно! Парадные расчеты на исходный рубеж. Левое плечо вперед по расчетам. Шагом! Марш! На месте. Büyük izgi bayram 9 may. Көңілі де біраз мұңсуда. Қайтқанларын алып құшағыма, қайтмағанын көңіл yoksuna. Yılmayını unutmadık әлі. Күле біле біз еш aralar. Veteranlar yüreğinde yata, soğuşlardan қалған yara taş. Көпме asıl irler yatıp kaldı. Avrupa'da yalğız kabirde. Қайтмағанlar şunu bilseydi. Biz kütəbiz sizni bugün de. Salqın qarda, tüpsüz sazlıqlarda, жыңы яулар үшін соғышқан, илемелі хаман арына алмай, юғалтудан туған сағыштан. Sargayışkan soldat resimleri, izgi yetkər avıl үйінде. İlin yoklap utqa kirgenlerinin, urunu her şaq ilinin türünde. Vatan үшін şəhid etkənlərine, isке alıyıq bugün ең ілік. Илін donğa көмгенлерінің ismi, il xətiri kibik мәңгілік. Adi soldat qılğan batırlıqны beyelemi, әйтші qaysыбыз. Xətirlərdə мәңгі qalır üçün, heykəl bulub ilgə qaytığız. Ayaz tаңнар alıb qaytqan үшін, biz мәңгіге sizge burışlı. Siznin xiyallarını devam etip, yaratırğa kirek turmuşnu. Tuğan yağım, sen üstürdün kahramanlar. Vatan için alar tükken kanlar, kızıl güller bulup damalar. Bugünküden gelir devirlerge, balkıp onda, janda, xətirlərdə мәңгілік ot bulup yanalar. Xətir yaşı, millet eminligin, Gaziz tuğan jirler iginligin, Yoqlar zatları bar şağında. Bunlar şılbırı davamında, Xətir kuşa bara qondan qonğa, Şırlar, dəvirlər qışağında.
Сабиларның сәдә карашында, алсу таңнар аяз күк каршында. Шагылавыл яулар сүрәте, истә барыда, шырлар усса да, хәтердә давыл тузгытса да, алыплар ватанның куәте. Милләттәшләр, онытмагыз зинһар. Онытмагыз, һәр кыз, һәр угланны, илен саклап шәһид киткән җанны. Кеше өчен иң зур бәхет азат ватан. Җиңеп үлгәннәргә мәңгелек дан. Ил батырларына мәңгелек дан. Хәтер яши, буыннар сылбыры фидакарлар бар шагында. Хәтер күшә мәңгелеккә, илләр шырлар кушагында. Безгә хәтер юкка бирелмәгән, яшәмәде халык хәтерсез. Тумаларга теләсә дә еллар, бәреп чыкты барыбер әйтер сүз. Гүрләгәндә булды, дөрләгәндә, язып бара хәтер барында. Югалтырга безнең хакыбыз юк, яманында, яхшыларында. Мәкер өчен түгел безнең хәтер. Зураймыйдыр һич кем үч алып. Бүгенгесен, үткәндәгесен җуйса, киләчәктән мәхрүм ул халык. Яшер алмас вакыт пәрдәләре, киткәннәре дә кире кайтырлар. Безгә хәтер юкка бирелмәгән, югалмасын бары хәтерләр. Җиңү көне кайнар күз яшьләре, җиңү көне күкләр сафлыгы, җиңү көне йөрәк давыллары, җиңү көне яшәү шатлыгы. Мәңгелек дан ватан өчен башын салган шәһитләргә, мәңгелек дан дошман өнен пыр туздырган егетләргә. Мәңгелек дан, көне-төне йокламыйча кырыш куйган, икмәк җыйган әбиләргә, бабайларга, аналарга, балаларга. 45-нең җиңү көнен күргәннәрнең бик азы калды, бүген исән йөргәннәре. Ватан өчен фида җаннар бәгырьләрнең килер заман, белсә иде кадерләрен.
Онытыла иң гүзәл яз, кышлар. Онытылмый үзенең иңендә ил данын күтәргән язмышлар. Вакытлар үтүгә сүрелеп, сүнәләр иң якты балкышлар. Сүнмиләр, яктылык сибәләр, көрәштә кабынган язмышлар. Нурларга төренеп кояш байый, узган юллар килә күңелгә, җиңүләрне яулап алган көннәр, онтылмаслар гомергә, җиңүләрне яулап алган көннәр, онтылмаслар гомергә, югалтулар алып килде сугыш, күпме дуслар кайтмый калдылар, шул дусларның йокыларын саклап, аккаеннар моңсу шаулыйлар. Таралыштык илнең кырларына, очрашырбыз микән без тагын, сагынам сезне җиңү юлларына, бергә үткән солдат Еллар агышы белән хатирәләр бераз тоныклана барса да, Бөек Ватан сугышының дәһшәтле һәм кан кыйгыч 1418 көне һәм төне кешелек хәтереннән мәңге чыкмас. Вакыт сезне сайлап алып, ялкын утларга салган. Күпме гомерләр өзелеп, кырларда ятып калган. Вакыт сезне сайлап алган, көрәшергә ил өчен. Мәйданнарда йолдыз булып, мәңгегә янар өчен. Эх, егетләр, белсәгез иде, йөрәгемнең ничек янганын. Минем бит туган йортта 5 яшьлек улым узатып калды. Ә мин аңа саубуллашканда: Әнәй, әти кайчан кайтар инде? Ул миңа: улым, бик тиздән дошманнарны җиңеп, кайтармын, акыллы бул. Әнинең сүзен тыңласаң, сине дә гармонда уйнарга өйрәтермен дигән иде. Әти киткәнгә 3 кыш, 3 җәй узды инде, ә ул һаман күренми. Кайгырма, улым. Бик тиздән әтиең дә кайтып җитәр. Син бит минем әтиең урынына калган иң зур булышчым. Синең эшкә йөргәнеңне күреп, әтиең кайткач бик сөенер. Шакир, давай не будем о грустном. Сыграй-ка лучше нашу тальяночку. На солнечной поляночке дугою выгнув бровь, парнишка на тальяночке играет про любовь, про то, как ночи жаркие с подружкой проводил, какие полушалки красивые дарил. Играй, играй, рассказывай, тальяночка, сама о том, как черноглазая свела с ума. Когда
когда на битву грозную парнишка уходил он ночью темно-звездною, ей сердце предложил. В ответ девчина гордая шутила: видно, с ним, когда вернешься с орденом, тогда поговорим. Играй, играй, рассказывай, Тальяночка, сама о том, как черноглазая свела с ума. Боец средь дыма пороха с Тальяночкой дружил, и в лютой битве с ворогом медаль он заслужил. Пришло письмо летучее со снеженою даль, что ждет, что в крайнем случае согласна на медаль. Играй, играй, рассказывай, Тальяночка, сама о том, как черноглазая свела с ума. Уяна, Тальян, гармун сөйлелі өзің, ақылыңнан яздырғанын қара көзінен. Сізге туған илде яшәүче газиз әнием, улыгыз барыдан бик сагынып, бик күп сәлам. Әни, мин шул иске урнымда, минем өчен кайгырмагыз. Мин үзем сезнең өчен бик кайгырам. Ашарыгызга начардыр. Мин дә ярдәм итә алмыйм. Әни, синең авырганыңны ишеткәч, үзем дә бик борчылып торам. Тормышлар авырга калды. Бу хатны ашыгып кына яздым. Шуның белән сүземне битерәм. Хәзергә хушыгыз. Аннан соң шуны беләсем килә, әни. Сатып алырга уннар бармы? Юкмы һәм халкын әйтеп языгыз. Көтеп торам. Калимуллин Борис Исхакович, 13 январь 1943 ел. Үзләре үлем белән йөзләрчә мәртәбә күзгә-күз очрашсалар да, батыр якташларыбыз ут эчендә дә туган илдә калган якыннары, туганнары өчен борчылдылар. Аларның якты киләчәге өчен башларын салдылар. Кайтамын дип хатылар язуыма, günler түгел айлар үттеләр, әммә юлларым сиңа итмичә, еракларга Кайтмасам, әнекәй бір кайтырман, утыңны сүндермичә мине көт, сине көттереп тә кайталмасам, кичер мине әнекәй гафуи. Көтәсеңедер хатташучы килсә, Кош теледәй сәлам
сеңді Иртеге бәлки болар деп Бір қайтмаса мәнекей бір қайтырман Утыңны сүндірмейше менекі Сені күттіріп те қайталмасам Кешір мені әнеке ғафуи Күтәсің едір сені мені қайтыр деп Тізелешіп құшылар қайтқаныда Балам дейіп ишік ашасынды Көзге зилер тәрәз қаққанда Юлыға шығам әнекей қайтыр юлыға Утыңны сүндірмейше менекі Шушы юлыда тағыны сақласам Кешір мені әнеке ғафуи Кешір мені әнеке ғафуи Yıllar aşa bir күрергә диеп, кара күйіп қалған жерлерне izlep килгән алар яшьлегендә каны тамып калган изләрне. Яшьләр, biz яраткан кичке уеннарда онытмагыз безне, санагыз. Biz бит менә үтәр юлыгызда мәңгелек ут булып янабыз. Unutmağız saban туйларында, майданнардан әлі китмәдік. Бәйгеләргә шыққан аргамактай, кайтып кына әлі җитмәдек. Тизгеннәрне урап тартты еллар, кар урманнарга кирип югалдык. Югалмадык. Юк, юк. Сез көтүгез. Бу шырларны куып узалдык. Югалмадык. Хәбәрсез дә түгел. Бер хәбәрсез дип кем әйтә? Һәр тыныш көн бездән хәбәрсезгә, һәр яз белән бездән җыр кайта. Батыр солдат булып таш һәйкәлләр баскан бүген һәйкәл түренә. Җиңү көне килеп җиткән саен, күпме күз яшьләре түгелә. Җиңү көне җиңел килмәде ул, ятып калды илдә уллары. Алар хөрмәтенә байракларны күтәрәбез гомер юлларын. Йөзләр, меңнәр, миллионнар булып утка кергән ватан солдаты. Исемнәр җырга әйләнгәндер, җиңү алып кайткан солдатның. Җиңү көне җиңел килмәде ул, ятып калды илдә
юлларны, күтәрәбез гомер юлларын. Ветераннар сафын барлы яшьләр, алмаш килә илне яратып, җиңү көнен каршы алабыз без, җиңү маршын горур яңратып, җиңү көне җиңел килмәде ул, ятып калды илдә уллары, алар хөрмәтенә байракларны күтәрәбез гомер юлларын, алар хөрмәтенә байракларны күтәрәбез гомер юлларын, күтәрәбез гомер юлларын. Büyük җиңүгә 74 ел тулды. Yıllar bizni ул кайгылы көннәрдән торган сайын ераккарак алып китә. Хөрмәтле райондашлар, килгән кунаклар, бөек җиңүнең 74 еллыгы уңаеннан ветераннарыбызны тәбрикләү һәм тантаналы митингны ачу өчен сүз Балташ муниципаль районы башлыгы Рамил Рәшит улы Нутфуллинга бирелә. Рәхим итегез. Hürmetli Büyük Vatan Soğuşu hem tıl veteranları, hürmetli Baltaşlılar hem Baltaşımız konakları. Bugün halkım için zor bayram, ulu tantana, halkımızın tengdersiz batırlığı, ucun ayamışa hizmet koyuğu, sabırlığı, hem iskitkeş ihtiyar kişi, bir hesap kurbanlar beraberine yollanan büyük җиңү günü. Rayon Советі Başkarma Komiteti hem şahsen öz isimimden, шын мәгънәсендә бөтен халык бәйрәме бөек җиңүнең 74 еллыгы белән кайнар котлыйм. Һәркемгә бәхет, нык сәламәтлек, озын гомер, иминлек телим. Бүген һәрбер райондашыбыз ватаныбыз җирге һәм бәйсезлеге өчен көрәшкән җиңүчеләрнең фидакарлыгы һәм батырлыгына баш ия. Аяусыз һәм мәкерле дошманның һөҗүменә дучар булган халкыбызга бу сугышның никадәр бәла каза, sona bitirgisiz югалтулар алып килүен сөйләп аңлату мөмкин түгел. Халак булган дистәрчә миллион кеше, җимерелгән шәһәр һәм авыллар, ятимнәр белән тулган балалар йортлары, гарипләр тулы урамнар һәм вокзаллар, куллыкка алып кителгән һәм үлем лагерьларын узган меңнәрчә ватандашларыбыз. Илебезгә үз азатлык һәм бәйсезлеге өчен әнә шул кадәр корбаннар бирергә туры килде. Безнең аларны онытырга хакыбыз юк. Фақат Татарстаннан гына да фронтка 700 меңнән артык кеше киткән. Алар арасында 11200дән күбрәге балташлылар. Шуларның яртысыннан артыграк булган якташларыбыз батырларча һәлак булып, шиҗирләрдә күмелеп калган. Ә күпләрнең каберләре бүген дә билгесез. Нибары 10 ветераныбыз гына бүген ишан-сау безнең белән бәйрәм иртәсен каршылый. Балташ җире илгә батыр йөрәкле, көчле рухлы ир-егетләр, хатын-кызлар үстерде. Советлар Союзы геройлары Хафиз Сабиров, Василий Булатов, Бакый Рахимов, Хабибулла Ибрахимов, Гайфетдин Гыйлметдинов, Абдулла Гарифуллин безнең горурлыгыбыз. Районыбыздан 68 хатын-кыз фронтка китеп, ирләрчә кыюлык белән дошманнарга каршы сугышып, шын батырлык үрнәкләре күрсәттеләр. 7000гә якын райондашыбызның орден медальләр белән бүләкләнүе тагын бер мәртәбә балташчыларның фронттагы тәвәккәллеге, җиңүгә омтылышы, туган җиргә чиксез мәхәббәте турында сөйли. Сугыш йөгенең авырлыгын үз өлкәләрендә күтәргән һәм башларыннан кичергән райондашларыбызга мең рәхмәт. Тылда калганнарга тормышның һәр көне үзе зур батырлык булган. Авылда фронт өчен күз яшы һәм ачы тир белән сугарылган икмәк үстерү, азык-төлек җитештерү, шәһәрләрдә сугыш кораллары
жетіштіру, фронттағыларға жылы киім салым қастерлеу. Бұлар барысы да фидакар хатын қызларыбыз, яш өсімірлеріміз, әби бабайларыбыз желкесіне түшкен. Олардың қойған теңдерсіз қызметіне де хайкел қоярлық. Hürmetli veteranlar, biz yıllar uzgan sayın bu kutuşku soğuştan haman yarağırak ayrıla barabız. Indi soğuş turunda siz söylegenlerden ne işitip bilüşü, yana buğun üsüp jitti. Sizden ulu turmuş tecrübegiz, tuğan ili bizge hem halkımızga şiksiz mehabbetigiz, batırdığız örneğindegine biz ahlaklı, yaş buğun terbiyeli alışakbız. Жеңін күн yakın aytu, faşizmni tormar itu, үшін ғымырлерінде қызғанмыша, армый талмы күрешкен hürmetli veteranlarımızın batırlığı, ruhi nıklığı aldığında biz baş iyemiz. Dan hem ihtiram sizge hürmetli soğuş hem tıl veteranları, halak bulganlarga мәңгілік dan. Sizni barımız içinde izgi hem kadirli bulgan büyük жеңу күні bilen ihlas көңілден kutlayım. Elimizin beysizliği hem azaltlığı için halak bulgan vatandaşlarımız istediğin мәңгіләштіру халқына игілікті ғамелдер қылуында барымызға да оңышлар тілеймін. Бәйрәм білән. Әйе, бар халықның бір болып, ғайрат білән, өз-өзін аямышлы соғыш қырында күрәшуі, тылда фидакарларша эшләү нәтижесінде кішілік дүниясы азатлық әлемін юғары көтәрді. Яқты киләчәккә өмет белән карау мөмкинлеге алды. Ил азатлыгы өчен көрәшкән фронт һәм тыл ветераннарын тәбрикләү өчен сүзне улуг кунагыбыз, төзелеш һәм архитектура буенча Татарстан Республикасының дәүләт экспертизасы һәм бәя кую идарәсе дәүләт автоном учреждениесе башлыгы Мәҗит Хаҗиб улы Салиховка бирелә. Рәхим итегез. Хәерле көн, хөрмәтле балташлылар, татарстанлылар, кадерле фронтовиклар һәм тыл хезмәтчәннәре. Рөхсәт итегез сезне Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Нургали улы Миннеханов исеменнән Бөек Ватан сугышында җиңүнең 74 еллыгы уңаеннан чын күңелдән тәбрик итәргә. Сугыш урты көйдергән җиребездә бөек җиңү турында хәбәр алынган шатлыклы көннән күп дистә еллар узды. Әмма фаҗигале һәм героик бу шыр вакыйгалары буыннар арасында рухи патриотик бәйләнеш чылбырының какшамас бер өлеше булып хәтеребездә мәңге сакланыр. Дошман явы безнең ил буйлап дәһшәтле давыл кебек узды. Үз юлындагы меңнәрчә шәһәрне, 10 меңнәрчә авылны җир белән тигезләде. 26 миллионнан артык кеше гомерен үзде. Кешелек тарихындагы иң коточкыч, кан куйгыч бу сугыш берәүгә дә, балаларга да, хатын-кызларга да, картларга да мәрхәмәт күрсәтмәде. Күп миллионлы халыкның һәм һәркемнең йөрәгенә зөлмәслек тирән яра салды. Бөтен ил бер булып фашизмга каршы изге көрәшкә күтәрелде. Фронтта рәхимсез ачлык булып алган Ленинград камалышында, тылда, көн-төн тынып тормый торган сталклар артында, колхоз кырларында һәм конструкторлык бюроларында һәр кайда совет кешеләре ватаныбыз азатлыгы өчен үз-үзләрен аямыйча көрәште. Шул рәвешчә җиңү көнен якынайтуга өлеш кертте. Татарстаннан гына да 700 меңнән артык кеше фронтка китте. Шуларның яртысы диярлек туган нигезенә әйләнеп кайта алмады. Муса Җәлил, Михаил Девитаев, Мәгүбә Сыртланова, Петр Гаврилов, Гани Сафиуллин, Николай Стелеров, Газиз Захитов һәм язмышлары каһарманлык, хәрби бурычка тугрылык үрнәге булып торган шундый тагын бик күпләрнең исеме мәңгелек данга күмелде. Муса Җәлилнең тоткынлыкта язган шигъри юлларын моңа мисал итеп китерергә була. Батыр үлә, үлмәс ат алып, батырлыклар белән макталып, исемең калсын, үзең үлсәң дә тарихларда укып ятларлык. Бүген без халак булган каһарман сугышларның якты иштәлегенә баш иябез. Арабызда яшәүче фронтовикларга һәм тыл хезмәтчәннәренә тиешенчә улылау һәм зурлау күрсәтәбез. Хөрмәтле ветераннар, батыр хезмәт сөючән зирәк булганыгыз, республикабыз тормышында актив катнашуыгыз өчен сезгә бик зур рәхмәт. Озын гомерле булыгыз. Безнең туган җиребез башка бер кайчанда сугыш афәтен күрмәсен. Хатыннар һәм әниләрнең, балаларның кайгы хәсрәттән күңеле сызмасын. Ватаныбыз геройлар васият әйткәнчә, ирелектә һәм тынычлыкта яшәсен. Сезгә чын йөрәктән бәхет, игелек һәм иминлек телим.
Büyük Жеңүү байрамы mübarek болсын. Татарстан Республикасы президенті Рүстәм Нұрғалиұлы Минниханов. Büyük Vatan Сугышы, аның айрым вакыйгалары һәм ул фаҗигали вакыйгаларда катнашкан, шуларның шаһиты булган кешеләр халык күңелендә мәңге калачак. Котлау өчен сүз район хәрби комиссары Васил Нәҗметдин улы Валиевка бирелә. Рәхим итегез. Хөрмәтле сугыш һәм тыл ветераннары, солдат хатыннары, сугыш елы балалары, райондашлар, хөрмәтле кунаклар. Сезне Россия Федерациясы оборона министры Татарстан Республикасы хәрби комиссары һәм шәхсән үзем исеменнән Улы бәйрәм Бөек Ватан сугышы җиңү яулау көне белән тәбрик итәм. Җиңү көнен бәйрәм иткәндә без Бөек Ватан сугышы ветераннары алдында башны иябез. Барлык совет халкы дәшкәтле сугыш елларында ватан азатлыгы өчен үз-үзләрен аямыйча көрәштеләр. Күбесе яу кырында мәңгегә ятып калды. Тылда калганнарның җилкәсенә сугыш авыр йөк булып төште. Барысы да фронт өчен, җиңү өчен дигән сүзләр артында гади совет халкының бөек хезмәте тора. Бу авыр сугыш еллары безнең хәтердән бер кайчан да китмәс. Әтиләребез, әби-бабаларыбызның сугышка керткән өлешен мәңге истә тоту, киләчәк буыннарга җиткерү ул безнең изге бурычыбыз. 9 май җиңү көнендә сугыш кырында 6000 ятып калган һәм 2000ннан артык яраланган Балтачтан киткән солдатына, районда хезмәт иткән һәм җиңүне якынайтуга изге эшләрен керткән ветераннарыбызга һәйкәл булып тора. Бүген тыныч, якты тормышта яшәүбез белән без өлкән буыннарыбызга бурычлыбыз. Кадерле сугыш һәм тыл ветераннары, солдат хатыннары, кунаклар, барыгызны дагы бөек җиңү көне белән котлыйм. Төннәрегез тыныч, көннәрегез аякты булсын. Сезгә саулык, сәламәтлек, озын гомер, балаларыгызның, оныкларыгызның игелеген күреп, кадер хөрмәттә яшәүегезне теләп калам. Бәйрәм белән сезне, якташлар. Ямланып киткәндәй булды авылым урамнары. Ирексездәй шунда төште күземнең карашлары. Ышанычлы адым белән горур атлап урамнан, орден медальләрен тагып үтеп бара ветеран. Маңкаенда буразналар, әйтерсең бырма юллар. Шул юлларда эз калдырып яшәгән данлы еллар. Язмыш аны күп сынаган, тик сындыра алмаган. Таяндырса да таякка буй сындыра алмаган. Күзләрендә яшәү дәрте, яп-яшь аның күңеле, тирән ихтирамга лаек гомере алда әле. Юл бирегез, сәламләгез, хөрмәтләп җырлагыз дан, урамнарны нурга күмеп үтеп бара ветеран. Син кайтмадың, шаулап язлар килде, талпынышып кышлар кайттылар. Сине көтеп җәйләр, кышлар үтте, синнән башка таңнар аттылар. Син һаман юк. Кайтыр юлларында күз нурлары азмы түгелгән. Болыннарга шытлар булып тамган, буразнага төшеп күмелгән. Син кайтмадың, сугыш уты сүнде, сугыш уты һаман сүнмәде. Ошар кышлар алып кайтыр төсле, күңелендә калган серләрне. Синнән башка елда язлар килә. Синең хакта тургай сайравы. Синең җаның мәңгелек ут яна. Синең даның җиңү байрагы. Хәтер мәйданыгыз, хәтер мәйдан. Бөркет кебек кыю егетләр. Яшьтәшегез иде ул чагында, ут ялкында янмас кебекләр. Яндылар шул. Yandı күз алдында, булды җиргә ятып калганы, тик исеме совет солдатының янмады һәм ятып калмады. Җиңү яулаганнар бу батырлар, безгә тыныч тормыш биргәннәр. Гел кояшлы, аяз булса
булсын күкләр, якты булсын көннәр дигәннәр. Тик күпләрне җиңү юлларында башын салган чит ят җирләрдә. Гәүдәләре анда, исемнәре онытылмый безнең телләрдә. Исән картлар арабызда әле, шәш кашларын көмеш бәс сарган. Авыр еллар горур йөзләрендә, тирән сырлар булып уелган. Мең рәхмәт сезгә, ветераннар, кичкән өчен авыр көрәш юлын. Ватан өчен җанны кызганмаска, сездән үрнәк алсын яшь буын. Имин булсын, тыныч булсын еллар, бер кайчанда күрмик сугышны. Олы хөрмәт белән баш иябез, яктыртучыларга тормышны. Аларны бер минут тынлык белән искә алыйк. Мобильные, пешие, парадные расчеты, становись! Смирно! Штандарты фронтов Великой Отечественной войны на аллею героев нести! Мобильные парадные расчеты. Прохождение легендарной автомобильной техники вооруженных сил Российской Федерации. Дистанция 20 метров. Головная машина. Марш! Пешие парадные расчеты! Смирно!
торжественному маршу по расчетам. Дистанция 20 метров. Знаменная группа прямо. Остальные на месте. Шагом марш! Birinci kolonnada soğuşan hareketlerde qatnaşkan zapastagı ofitserler. Büyük Vatan Soğuşu soldatları formasından ikinci kolonnada Boltaş Gimnaziyasi o'quvchilari. Üçüncü kolonnada olar ortidan Shipya o'rta maktabining Yunarmiya bolalar yosh-o'smirlar harbiy patriotik harakati otryadi. Dördüncü kolonnada kadet korpusu formasından Boltaş o'rta maktabi o'quvchilari. Şiratdagi kolonnada bugungi kunda bizning подшивный частьda 28-chi zenitno-raketniy brigadada xizmat etuvchi yigitlar. Olar ortidan Tunyoq Kavkaz regionida borgan harbiy harakatlarda qatnashgan veteranlar kira. Kolonnada harbiy dengiz floti xizmati veteranlari. Eligi kolonnada harbiy havo askarlari xizmati veteranlari. Harbiy desant askarlari xizmat veteranlari otli. Kolonnada harbiy Afg'onchilar yerida xizmat etgan veteranlar olg'a taba otli. Kolonnada rayonimiz maktablarında turmush iminligi ham fizik tarbiya darslari o'qituvchilari. Ham bizning so'nggi kolonnada jamoat tartibini saqlovda yordam ko'rsatuvchi Forpost o'quvchi yoshlar otryadi.